Казан дәүләт мәдәният институты ярты гасырлык юбилейын бәйрәм итә. Шул уңайдан оештырылган халыкара саммитта нинди мәсьәләләр күтәрелде? Сорауларга җавап табырлармы? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иң элек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр аша да белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Югары уку йортына тукталганчы һәм андагы мәсьәләләрне ачыклаганчы, әйдәгез әле саммитның әһәмияте турында сөйләшеп китик. Илсияр ханым, ниндирәк мәсьәләләр күтәрелде һәм белгәнебезчә саммит әле безнең бүген дә иртәгә дә дәвам итәчәк. Хәерле кич, исәнмесез? Шуннан да менә безнегә 50 ел. Бу бер карасаң тарих кысаларында бик аз вакытта шикелле, ләкин мәдәният кысаларында, мәгърифәт кысаларында 50 ел мәдәният өлкәсенә, Россия кысаларында чит илләргә, мәдәнияткә, сәнгатькә югары белемле профессиональ белгечләр әзерли 50 ел буе безнең мәдәният институты. Бу бик зур вакыт әлбәттә. Һәм менә шушы матур бәйрәм чаралары кысаларында кичә башланып китте безнең мәдәният һәм мәгърифәт дигән халыкара саммит. Бүген бездә түгәрәк өстәлләр, фәнни-гамәли конференциялар бара һәм иртәгә әлеге матур бәйрәм чаралары опера һәм балет театры сәхнәсендә безнең укытучыларыбыз һәм студентларыбыз тарафыннан әзерләнгән матур бәйрәм концерты белән тәмамланыр, Алла бирсә. Төп максатлар безнең инде җәмәгатьчелеккә дә билгеледер. Мәгърифәтсез, мәдәниятсез бер халыкта, бер җәмгыятьтә үсештә була алмый, яши алмый, бу тормышта үзенең телен, мәдәниятен, үзенең социаль проблемаларында шиша алмый. Ягъни һәр җәмгыятьнең, үсешкә омтылган җәмгыятьнең тотнагы ул мәдәният, мәгърифәт. Һәм безнең саммитта үзебезнең чит илдә яшәүче, бөтен Россиядагы мәдәният институтларының галимнәрен, шушы безнең кебек мәгърифәт белән студентларны, яшьләрне укытучы белән шөгыльләнүче коллегаларны елга бер булса да шушы форсаттан җыеп, алар белән бүгенге көндә, иртәгә булачак актуаль мәсьәләләрне бүген шишәргә тырышып, бүген аларны алга куеп, шуларга җаваплар эзләү, шушы актуаль җаваплар булыр микән? Монда бит әле безнең шул Франция, Перу кебек илләрдән, Финляндиядән килүчеләр бар. Гөлзирә ханым, нинди мәсьәләләр глобаль яктан караганда хәл ителгән һәм нинди мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк әле алга таба? Менә бу безнең саммит югары дәрәҗәдә очрашу дип аталды бит инде булды, әйбәт. Бу очрашуда мөгалимнәр, галимнәр яшь буынны заманача укыту технологияларын һәм алымнарын куллану турында сөйләделәр. Бу проблема безнең мәдәният уку йортында гына түгел. Әйтик, килгән кунаклар университетлардан килделәр. Төрле тармаклы уку йортларыннан килделәр. Сез әйтеп киткәнчә, ул Финляндиядә, Эстонияда, Чилида, Гвинея-Бисауда бөтен төбәкләрдән, бөтен ердән килделәр. Димәк, бу проблема безнең мәдәнияткә генә хас түгел, уку йортына хас түгел, бөтен дөньяга хас. Һәм яшьләрне ничек бүген укытырга кирәк? Шушы проблемаларны күтәреп чыктылар. Ничек укытырга икән? Венера ханым, сезгә мөрәҗәгать итик. 2 көн булган саммитның көнүзәк темасы менә нәкъ менә мәдәнияттә һәм уку йортларында булган мәсьәләләрне, проблемаларны уртага салып сөйләшү булды. Һәм мин уйлыйм, менә бу саммиттан бик күп кенә шу катнашкан һәм шушы саммитта булган барлык кунакларыбыз үзләренә ниндидер нәтиҗә ясап, әлбәттә, шуны истә тотырлар дип уйлыйм, нәтиҗә ясарлар дип, аларга шундый тәргиш булыр дип уйлыйм. Һәм монда тагын бер фикер дә яңгырады. 50 ел бер яктан караганда бик аз да булып тоелырга мөмкин, бер яктан күп дип. Менә инде әгәр дә мәдәният институтына үзенә килсәк, менә бу чорда нинди төп нәтиҗәләргә ирешеп булды дип уйлыйсыз сез, Азат әфәнде? Менә ирешеп булды дигәндә, менә без монда басып торабыз 6 кеше. Шушы 6 кешенең 3-се хәзерге вакытта шушы безнең мәдәният институтын бетергән һәм шушы мәдәният институтында тагын белем бирәләр. Менә төп мәсьәлә безнең шушы. Илсияр Илдусовнан, Рамил Наличтан, миндә, менә мондагы операторларында кайберләре
шушы мәдәният институтын бетергәннәр. Шулай булгач, безнең ниндидер мәсьәләләр бүген шишелде дигән сүз. Һәм алар үз профильләрендә, үз специальностьларында эшлиләр хәзергесе вакытта, укып бетергәннән соң. Каядыр балык сатырга да бармыйлар, базарга да бармыйлар, автобуста йөртмиләр дигән сүз. Һәм тагын бер фикер бар бит әле, иҗади һөнәрләргә өйрәнеп булмый, ул инде өстән бирелгән нидер талант дип әйтәләр. Менә сезнең фикерегез. Мин күптән Олег Павлович Табалыковта стажироваться ителгән вакытта ул шушындый сорау әйткән, талант нәрсә ул, сәләт нәрсә дигән сүз ул. Сәләт беренчедән 3 нәрсәдән тора. Беренчесе Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә сиңа сәләтне биргән, синнән бер кайда куя алмыйсың, ул синдә бар. Нәрсәгә ул син җырларгамы, биргәме, рәсем ясаргамы, бәлки син машинада казнат белә торгансыңдыр, ул сәләт Аллаһ Тәгаләдән. Икенчесе әти белән әнидән генеалогический. Ул синең әти әниннән килә, бөтен буыныңнан. Һәм өченчесе иң кирәге дип саныйм мин, ул укытучыдан. Менә Аллаһ Тәгалә биргән, әни биргән сәләтне, әти әни биргән сәләтне укытучы күтәрә ала, ниндидер бер өскә, биеккә. Башыңа сугып төшерергә дә мөмкин. Нинди укытучы галәгәсең? Әлбәттә, дөрес юлы бирә белсәң, ул бит инде без ул килгән талантлы булса да, ул бала бит сәләтле, сез талантлы булса да, без аның өчен укый алмыйбыз, без аңа юнәлеш бирәбез. Менә без үзебез белгән юлда, менә бу сәнгать өлкәсендә, менә бу сәнгать дөньясына аңа үз юлын табырга этәргеч бирәбез. Без аңа юл күрсәтәбез. Ә инде ничек менә шул бездән алган белемне ул тормышта ничек итеп куллана? Нинди юлга, нинди биеклеккә менә инде ул укучының баланың үзеннән тора инде ансы. Укучыларның әйе. Менә мин юригенә белештем, менә шушы 50 ел дәврендә, шул ярты гасыр эчендә безнең сәнгать мәдәният институты 18 меңнән артык белгечләр әзерләгән. Әйе, бу бит бик күп сан. Ләкин безнең институт сан өчен генә түгел, ә без инде сыйфат ягында уйлап эш итәбез. Менә минем һөнәрем, төп һөнәрем ул җыр сәнгате белән бәйле. Һәм мин безнең институтның музыка факультетының җырчылар әзерләү кафедрасын җитәклим. Һәм инде горурланып әйтә алам, менә минем 50 ел безнең институтка, ә мин 23 ел шушы институтта хезмәт итәм. Үземнең бөтен тәҗрибәмне бирәм яшьләргә һәм горурланып әйтә алам, менә минем гомумән без бит инде яшерен батырын түгел, безнең институт дөрестән дә югары квалификациялы белгечләр әзерли. Һәм менә минем кафедрага килгәндә, бүгенге көндә минем әйтегендә эстрада йолдызлары, артистлар, алар халыкның инде күңелен яулап, үзләре сольный программалар белән, аларның фамилияларын әйтеп китсәк, ул бер сәгать Инстаграмны карауда җитәдер. Инстаграмда Марсель Вагизов, Гөлсирин Абдуллина, Азат Абитовлар, анда Мәликә, Лилия Муллагалиева, Ялалов, Захаровлар санап бетергесез. Әлбәттә, менә бик дөрес әйттегез. Менә безнең беләсезме, нәрсә аерылып торабыз консерваториядан? Без бер белемсез авыл балаларын алабыз укырга. Һәм менә безнең институт 4 юнәлештә ул бакалавр, без барбы баллонский система белән укытабыз. Бакалавр, магистратура, ассистентура, стажировка һәм аспирантура. Әле практикында да кулланалар. Без бу мәсьәләгә әле тукталырбыз. Безнең менә башка юнәлешләрдә, мәсәлән, шул ук режиссура буенча, безнең бит монда кино, телевидениедә каралган. Укучыларны кызыксындыру авырмы? Киләләрме алар? Барысы да сөйлиме бүген менә бу юнәлешләрдә? Иҗади һөнәрләр. Менә иҗади һөнәрләргә кызыксыну кай вакыт кирәк тә түгелдер. Бездә бик күп конкурслар. Мәдәният институты бит ул уку йорты гына түгел. Менә Венера хатын әйтте, горурланам дип. Ә без аның белән горурланабыз. Аның укучылары белән. Без Азат Анасович белән горурланабыз. Аның укучылары белән. Без Рушан Тимирзянович белән горурланабыз. Аның укучылары белән. Без Гүлзира Хамзин белән горурланабыз. Ул беренчеләрдән булып үз заманында Сабантуй алдыннан шәһәрдә, авылда гына булган бит. Ул шәһәрдә сөлге җыюларны оештырган кеше. Без Рамил Наилович белән горурланабыз. Нинди ул матур показлар эшли үзенең эстрада бүлегендә. Менә Рамил әйтеп китегез әле. Нидирәк нәрсәләр эшлисез? Әгәр дә яратып эшләсәң, кызыксындыра белсәң, ул үзеңә дә кызык, балаларны да кызыксындыру кызык. Яшьләр үсәләр, аларның потребностьлары үсә. Шуңа күрә үзебез дә алардан өйрәнәбез, алар да безне өйрәтәләр. Нәрсәләр өйрәнә аласыз сез алардан? Аларданмы? Ну, менә әлеге вакытта һәрбер эштә үзенчә
информация алу гына түгел, ә ул информация белән куллану белү. Әгәр дә мин берәр навыкка өйрәтә алам икән, ул навыкны сәхнәдә үзләштерергә тиеш бала. Менә шул мәсьәләдә инде. Менә безнең бер нәрсә бар. Урыста шундый әйтем бар бит. Уча диләр. Укытканда укытучы һәрбер баланың индивидуаль халәтен истә тотарга тиеш. Моның өчен укытучы шундый менә һәрбер балага игътибарлы булырга тиеш. Монда психологлар да булып бетә укытучылар. Монда укытучылар исемнәрен карасак та без моның турында аңлыйбыз. Һәркайсы да безгә яхшы таныш кешеләр, исемле кешеләр. Бу да үзенең ролен уйныйдыр. Чөнки башка мәсәлән югары укыртларыннан аермалы буларак сездә популярлык дигән әйбер бар. Һәм бәлки шуңа ияреп тә әле үзләренең бәлки балачакта караган кумирларына ияреп кеше килергә дә мөмкин үзендә ниндер сәләтләр ачарга. Менә монда шулай ук сез зур өстенлек дип саныйсызмы? Әлбәттә, аннан кайтып алдагы мәсьәләгә кайткан очракта, менә мин белем бирәм икән, әгәр дә үземнең студентыма ул миннән алган белемне ала. Мин аңа артыгын бирә алмыйм, мин үзем күпме беләм, шуны хәтле ала уланы. Ә студент бит миннән генә алмый, ул аннан да ала, аннан да ала, аннан да ала, аннан да ала, ул җинала. Әгәр дә дөрес итеп җиний белә икән, минемчә бездән чыккан студентлар бездән акыллырак итеп чыгалар. Һәм әлеге студентлар замана белән бергә атлыймы, без моның хакында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянып тастапшыру һәм без бүген Мәдәният институтының юбилей уңаеннан җыелдык. Әйттек, күп кенә студентлар белән ел саен күпме белгечлекләр чыгарыла дип. Венера Хатовна, әлеге студентлар барысы да эш табамы, эш белән тәэмин ителгәнме? Һәм әлеге студентларда, мәсәлән, университетны бетергәч тә ничегрәк сез инде алга таба юнәлеш биреп торасыз? Менә безнең җырчылар әзерләү кафедрасы шундый квалификациялар бирә, ул җырчы, педагог һәм җитәкче. Һәм без уку, менә шу 4 ел уку дәверендә безнең бар база практики. Шул база практикада без алар өйрәнәләр шушы укытучы һөнәренә, мәктәпләрдә балалар белән шөгыльләнәләр. Практика бар безнең концертларда төрле миналарны чыгарып җибәрәм. Берәр атаклы артистлар бригадасына бераз тупласын, әле практика үзенең сәхнә тәҗрибәсен тупласын. Димәк, сез үзегезнең авторитетыгызны кулланасыз монда. Менә бу эшкә урнашу, уку йортын тәмамлагач, эшкә урнашу иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Һәм Мәскәүдә бик нык игътибар итә. Ләкин безнең менә институтның эшкә урнашу безнең балаларга ул бер проблема түгел. Безнең бөтен балаларда 100% дигән әйтергә була, бөтенесе эшкә урнашкан. Шул ук менә минем кафедрага килсәк инде, безнең студентларыбыз инде 2-нче, 3-нче, 4-нче курста эшкә алыналар. Дәүләт җыр бию ансамбле дисеңме, Айдар Фәйзрахманов ансамбле, Бермәнчек ансамбленә, опера театрына, филармония, Казан филармониясына. Шуңа күрә мин үземдә, үз эшләрен ачалар. Мин шулай аларга бик ярдәм итәм. Менә эшкә урнашырга алдан ук сөйләшеп куям, җитәкчеләр белән оештырам, тыңлаулар, прослушивание дип әйтәбез. Иҗади һөнәрләрнең бу тагын бер үзенчәлегедер әле. Һәм еллар үтү белән, Гөлзирә ханым, менә сез беләсез инде, элек ничегрәк хәлләр булган һәм хәзер замана таләпләре белән бергә атлыйлар сезнең студентларда, шулай ук югары уку йортында, шул ук остазларда дип әйтеп буламы? Әйтеп була. Менә мин кире Венера хатын әйткән проблемага кире кайтасым килә, ник дигәндә, чөнки безнең кафедра переподготовка кадров дип әйтәләр һәр заманда. Районнар буенча чыгып мәдәниятдә эшләгән кадрларның квалификацияларын күтәрик дип әйтәк инде. Берничә районны уздык. Безнең һөнәр буенча әйтик, эшлиләр, кем КФУ бетергән, кем КАИ бетергән, кем сельхоз бетергән, кем финансы бетергән, кем юридик бетергән. Барысы да бер районда 98% бөтенесе имеют высшее образование. Әйбит. Шуларның икесе генә Мәдәният институты. Ир затлары, ир атлар. Мин инде әйтәм, нишләпсең бит сез безнең менә мәдәнияттә, нишләпсең үз һөнәрегез, үз укуыгыз буенча эшләмисез? Гүзәрә Хәмзәевна, беренчедән эш хакы яхшы.
Хәзерге вакытта чынлап та эш хакы яхшы. Район өчен, авыл өчен бик яхшы. Мәдәният хезмәткәрләрендә. Әйе. Бездә шулаймы ул? 27-31 мең. Ул бит районга, авылга бик яхшы. Шуңа күрә әйтәсем килә, районнар, авыл клублары безнең студентларны көтеп торалар, көтеп алалар. Менә быел бик яхшы пример була. Мисал була. Бөтен факультетлардан җыеп, хоровигын, хореографын, режиссерын җибәрәләр бер районга. Укытырга. Район укытырга целевой Практика. Юк, практикага җибәрәләр. җибәрәләр. Бу Элек бар иде ул. 70-нче елларда иде шушы. Менә беләсезме, заманалар үзгәрә, ләкин кайбер элементлар кире кайталар. Чөнки они русча әйткәндә опробированный временно. Алар төпле булганнар, төпле булган кирәк. Бу нәкъ мода әйләнеп кайткан кебектер инде. Тормыш таләп итә. Тормыш яңадан кайтуын таләп итә. Менә шуны таләп итә. 3 ел эшләү дигән нәрсәдә элек бит мәҗбүри рәвештә 3 ел эшләү булган. Хәзердә аңа 3 ел минимум 5 ел булган. Бит хәзер шуңа кире кайту китте бит. Мәсәлән, целевой әзерләү бар хәзер. Ул дәүләт программасы. Ул 21 мартта 19 елда гамәлгә керде Путин әмере белән. Һәм хәзер без бөтен вузларда ничә бюджет урын дәүләт тарафыннан безгә бирелсә, шуның 50% целевой. Ни нәрсә ул целевой? Безгә оешмалар мөрәҗәгать итә. Безнең очракта инде мәдәният өлкәсендәге оешмалар. Без алар өчен белгечләр әзерлибез. Һәм киләчәктә бу бик матур элеккеге матур гадәт менә бу яңадан кайтып гамәлгә керә башлады. Таләпләр кырыс микән, Рошан әфәнде? Ничек уйлыйсыз? Менә абитуриентларга районнар җибәрә. Районнан килгәннәр. Гомумән килүчеләр өчен таләпләр кырысмы? Әгәр дә кеше сезнең институтка килергә тели икән, үзен мәсәлән күрсәтергә тели икән, ниндирәк таләпләр куела һәм барысына керә аламы? Конкурс аша үтәләр. Конкурс була ул әлбәттә. Ул бит сәләтенә карап әлбәттә, сәләтле кеше. Әгәр дә ул бит анасын аша белергә кирәк. Кайбер кеше менә килә кеше, кайбер саның йомылган, бит менә ул ояла. Менә ул бит менә безнең укытучының ул баланы күрә белү, аша белү. Бит киләчәктә ул ачылып китергә мөмкин. Менә хәзер мин аны барып җибәрдем, киләчәктә ул ачылырга тиеш иде. Или анда анарсын ялгышырга мөмкин. Менә монда сәләтле дип аласың, ул баланы, бит ул баланы сәләтле дип аласың. Аннан соң ул әзрәк кенә ачыла, соңыннан туктый, ачылмый ул. Ничектер менә шундый табигый юнәлешләр бар менә шундый. Ул сойларга килгәндә әйтеп китәсе килә, безнең өлкәдә ул урамнан килеп сайлау гомумән була алмый. Бездә инде күптән бик матур гадәт яши, менә коллегалар мине куәтләрләр, конкурслар бик күп безнең институтта. Һәр факультетта конкурслар бүгенге көндә Мәдәният институтының мөхтәрәм, абруйлы укытучылары, сәнгатькәрләр тарафыннан үткәрелә торган конкурсларның саны 20-дән артып китә. Ни өчен кирәк бу конкурслар? Безгә районнар гына килми, регионнар килә Россиядән, бит. Дистанцион чит илдән дә катнашалар балалар. Һәр кафедра, һәр менә экзаменацион комиссияләр барлыйлар, нинди сәләтле яшьләр бар. Алар аларны барлап торалар. Укучылар һәм студентлар башка мәсәлән Россия регионнарында бүген эшлиме? Чит илгә китүчеләр бармы? Бик үзләренең иптәшләрен безгә җибәрәләр. Без укыдык, безгә ошады. Һәм менә шул конкурс аша үткән иптәшләр инде җәйкене экзаменнар булганда экзаменаторлар күреп торалар, укытучылар кемнәр киләсен. Әйе, бу конкурста катнашкан иде, бар иде. Безгә әзер балалар килә. Кемдер әзерләгән түгел, безнең укытучылар кулы аша узган әзер балалар килә. Һәм төрле яклап әзерләргә тырышалар әлеге институтта. Рамил әфәнде, менә замана таләпләре үзгәрә, дип шул ук техника безнең үсә бара. Ниндер халыкара таләпләр керә. Менә сез үзегезнең юнәлешегездән аңлатып китә аласызмы? Сез әлеге үзгәрешләрне ничек кабул итәсез һәм студентларга моны ничек җиткерергә? Чөнки мәсәлән, шул ук 20-30 ел элек килгән студентларга шул ук мәгълүматны биреп булмый бүгенге килгән студентлар белән чагыштырганда. Булмый дип әйтә алмасын, буладыр. Нигә дисәң, чөнки сәнгать бит ул классика әйбер, әйе. Замана үзгәргәндә дә классика әйберләрен современный итеп куйганда да хәзер без кире кайтабыз классика әйберләрен классический куябыз. Заманча юнәлеш өреп тә була бит. Әйе. Менә кызыксындырудан ул миңа калса заман таләп иткән, вакыт таләп иткән салырга кирәк. Әйе. Шул мастер-классны үткәрәбез.
Шул аларны ни өчен үткәрәбез? Балаларны кызыксындыру өчен. Но нинди мастер-класслар онытылган шул пантомиманы. Югыйсә менә ул эстрадада бик әле күренми дә пантомим, но ул бар иде. Ул бар иде. Мин аны кире кайтарам. Балалар бик кызыксынып, ул пантомима белән шөгыльләнәләр. Бик. Юк, ул менә беләсезме, ул бит уку процессын төзүдән тора. Менә кызыксындыру иде. Аннан соң бер нәрсә бар, балалар менә беләсезме, уже максатчан ниндидер укытучыга киләләр. Беләсезме? Менә шул нәрсә бездә бар. Менә бу укытучыга. Менә ул бит әлбәттә безнең институттың дәрәҗәсе дигән сүз. Ул безнең укытучыларның дәрәҗәсе зур дигән сүз. Ул менә, моңа кирәмәли дип килми, алар уже белеп укытучыны кемдә әйбәт, кемдә яхшы, кемдә укыйсылары килә, аны белеп киләләр. Ул максат белән килгән икән, димәк ул укыячак һәм ул нидер белем алачак. Аннан соң без профориентационный эш белән шөгыльләнәбез. Ел дәврендә без төрле төбәкләргә чыгабыз. Үзебезнең мин мәсәлән театр буенча, кемдер музыка өлкәсендә, кемдер хореография өлкәсендә без мастер-класслар үткәрәбез. Без үзебезнең студентларны алып чыгабыз. Безнең укытучыларыбыз чыга һәм без аларны кызыксындырабыз. Хәзергесе вакытта минемчә аларны кызыксындыру да кирәкмидер. Культурага, мәдәниятка тартылу ул бик көчле. Һәм тагын бер мөһим мәсьәлә бар, ул да булса милләт һәм тел мәсьәләсе. Әлеге институтта шулай ук бик зур игътибар бирелә һәм төп максатларның берсе дә шулдыр. Венера ханым, сез ни кадәр дәрәҗәдә игътибар итәсез әлеге юнәлешкә, сезнең студентларыгыз татар телен, милли телне үстерү юнәлеше буенча? Әлбәттә, өстенлек безнең татар классик әсәрләрен башкару, халык җырларын. Чөнки без халык авызы иҗатын онытырга, җәүһәрләребезне онытырга тиеш түгел, ядкарларыбызны, бу безнең төп инде милләтне саклауның бер төп нигезе. Менә беләсем, минем кафедрада гел татар балалары нишләптер, алар беләләр инде кемгә киләселәрне укырга, Венера Ганиевага, беләләр Венера хатын аларны ташламый, эшкә дә урнаштыра, концертлар белән дә алып йөри. Башкаларга ни эшләргә ул очракта? Сезнең очракта аңлашыла. Сез шундый кирәкле сорау бирдегез. Миңа ошады сезнең сорауыгыз. Татар теле белән проблема чыккач, интернетта да, масса күләм чараларда да шундый юнәлеш китте, татар телен саклыйк, татар мәдәниятен саклыйк дигән, татарча сөйләшик дигән. Миңа калса, бездә ондый тулкын булмады. Проблема юк. Чөнки безнең төп һөнәри фәннәр үзебезнең милли телдә укытыла. Әлбәттә. Без читтән килгән төбәкләрнең, мәсәлән, киләләр икән Идел буе халыклары, марыйлар, удмуртлар, аларның этник, аутентик культураны, сәнгатьне өйрәнәләр бездә. Татар халык иҗаты, марый халык иҗаты әйбит. Ләкин бездә төп сәхнә теле дигән фән бар. Татар сәхнә теле, алар бит әдәби әсәрләр алып, классика алып. Венера хатынны менә мәсәлән, коридордан узганда ук, беләсең, коридордан барасың, Венера хатына җырлыйлар, онтылып балган җырлар, борынгы җырлар. Театраллар яннан узасың, нәрсәдер, ниндидер татар спектакле, зәңгәршәлне репетицияләп яталар. Без аңа күнгән, бездә көндә шул мөхит, бездә андый мәсьәлә юк, Аллага шөкер, бездә ул гомумән саклана. Безнең укытучылар да бит, күрәсез, камил сөйләшәбез. Татар телендә. Үзебездә. Юк, ни дәресләр менә бөтенесе дә безнең бит, бу режиссурымы, анда сәхнә осталыгымы, алар баса татар телендә алып барыла. Әлбәттә. Татар телендә. Но анда терминнардан башка инде. Юк, рус телендә алып барган гуманитар фәннәрдә. Мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә менә һәр нәрсәнең үзенең әзерләүдә Гөлзирә ханым, сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Беренчедән без дәүләт это мы государевы служащие, мы на службе у государства. Шуңа күрә дәүләт нинди таләпләр куя, нинди белгечләр әзерләргә дип куелган икән, димәк без аларны тормышка ашырырга тиешбез. Һәм менә бүгенге безнең саммитта шуңарга багышланган бит. Шушы безнең алда, безнең мәдәният укую, югары укую йорты алдында куелган шушы зур максатка ирешсәк, димәк без үзебезнең мына максатыбызга ирешкән булып. Мәдәният институтының 50 еллыгына багышланган саммит 3 көн дәвам итә. Безнең мәдәниятебез һәм сәнгатебез үсештә булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.